Эта стена, она рушится уже на глазах. Zakirovlar гаиләсе Казаннан Питрәшкә 2007 елда күченә. 6 елдан соң яңгыр яуган сайын фатирларының һәр бүлмәсенә түбәдән су ага башлый. Диварларга карарлык түгел, шарасызлыктан гаилә башлыгы төрле җаваплы оешмалар юлын тапты башлый. 2013 елда судка шикаят яза һәм нәтиҗәдә җиңеп чыга. Суд карарында ремонтны Питрәш районының Питрәш авылы җирлеге башкарма комитеты эшләтергә тиеш дип язылган. Ләкин тотынучы булмады ди хуҗа. Гаилә башлыгы янәдән судка мөрәҗәгать итә һәм кабат карар алар файдасына чыгарыла. А утеплитель съехал, гипсокартон потерял свои свойства. Закировларның фатирында кыш көне температура 12 градустан артмый, ә җәйге эсселәрдә 50 градуска кадәр күтәрелә икән. 2019 елда прокурор тикшерү уза. Аның нәтиҗәсе буенча башкарма комитетка түбәне ябу бурычы куелды диләр. Вакыт үтә, әмма бар нәрсә дә элеккечә кала. Шушы арада идарәче оешма белән район башлыгы да алышынырга өлгерә. Управляющая компания нанесла... Идарәче оешма бернинди дә чара күрмичә күпме зыян китерде. Беренче чиратта баланың сәламәтлеге какшады. Фатир диварларына карарлык түгел. И видите, какой материальный ущерб. Ветер дует настолько, что мы... Кышын фатирда җил улый. Бала туңмасын өчен аны икебезнең арабызга яткырабыз. Әле анда да кат-кат ябынырга туры килә. Это ужасно. Түбәдән су үтүче йорт нәкъ Питрәшнең үзәгендә урнашкан, янәшәдә генә финанс бюджет палатасы, пенсия фонды һәм балалар бакчасы. Әлеге йорт 2001 елда кулланылышка тапшырыла. Әлеге йорт Питрәш район хакимияте өчен төзелгән була, соңрак ачкычларны анда эшләүче хезмәткәрләргә бирәләр. Шунлыктан күпләр мондагы хәлләрне сөйләргә теләми. Камерага йөзен күрсәтәсе килмәгән Фәүзия Билалова да түшәмнән аккан суны савытларга тутыра тәмам арып беттем ди. Савыт куймасаң, томада шешери бөтен җиргә пәрдәләр буялып бөтеннәр. Акчаны әйбәт түлибез без, квадрат метр күп бит инде безнең. Бер нәрсә эшләгәннәре юк. 2016 елдан әлеге бина уңайлы йорт идарәче компания балансында санала. Аның җитәкчесе иске проблемалар белән яхшы таныш. Юрий Свиридов түбәне без ремонтладык дип бара. Мы проводили ремонт, мы вскрывали всю крышу. Без бүтән түбәне ачып, яңадан капладык. Мөрәҗәгать итүчеләрнең һәммәсенең гозеры үтәлде. Шул ук Закировларның фатирының да түбәсен яптык. Мы ее тоже вскрывали и ремонтировали. Ләкин Юрий Свиридов безгә ремонт башкарылу турында актларда төзелеш материалларын сатып алырга тотылган чекларын да күрсәтә алмады. Питрәш районы башкарма комитетында бу проблемадан хәбәрдарлар. Капиталь ремонт киләсе елга булачак дип шандырдылар. Ул республика программасы буенча тормышка ашырылачак. В этом году у нас произошел резкий рост материалов. Быел төзелеш материаллары шул исәптән тимер белән агач бәясе кисәк артты. Барлык чыгымнарны санаганнан соң капиталь ремонтны киләсе елга уздыру тәкъдиме белән халыкка чыктык. Хәзер тулысынча проект эшләргә кирәк. Аңа кадәр экспертизада уздырасы була. Чтобы смотреть, что там будет ремонтироваться, это нужен проект. Әлегә Питрәшнең совет урамында яшәүчеләргә сабыр гына капиталь ремонт уздырганнарын көтәсе кала. Ә Закировлар гаиләсе кышкы салкыннарга инде бүгеннән үк әзерләнергә мәҗбүр. Питрәш районыннан Руслан Хусудинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.